Сәлем, дуслар. Мин монда. Мине югалттыгызмы? Югалтмаган булсагыз, таныш булыйк. Минем исемем Диля. Мин монда YouTube каналын инде 1 елдан артык алып барам, но не каждый день. В общем, мин буду разговаривать и на русском, и на татарском. Миңа менә шулай җайлырак икән. Шуңа кайбер җөмләләрне әйтәчәкмен татарча, кайбер җөмләләрне русча. Шуңа аптырамагыз, нинди кеше бу татарчалы, русчалы сөйли торган. Миңа шулай уңайлырак, ничек уңайлы, шулай итеп буду, в общем, вести влог. Вот, нәрсәгә әйтәсе килә. Минем һәрвакыт ниндидер причиналар барлыкка чыгып килә, менә то бала белән анда мин көне буе возиться итәм, то анда эшләр, өйдәге эшләр накапливается, то минем поездки какие-то. В общем, шуның өчен то мин монда, то тегендә, то югалам, то югалмыйм. Гафу итәрсез шуның өчен. Менә әле как бы начинающий только блогер. Шулай әйтик. Шуңа мин әле кайбер сүзләрне, кайбер җөмләләрне дөрес итеп сөйләмәскә дә могу. В общем, ничек бар, шулай итеп кабул итәрсез. Минем блогта инде шундырак булачак. Мин көндәлек тормыш, материнство, декрет. В общем, нәрсә миңа ошый, мин шуны буду выкладывать сезгә. Вот. Мин постараюсь субтитрлар куярга видеоларга, чтобы и урыс халкы мине аңласын, и татар халкына теге тавышсыз тыңларга җайлырак булсын өчен. В общем, шул. Ярар. Башка көннәрне тагын чыгарга тырышырмын, югалмаска тырышырмын. Рәхмәт, мин буламын да 4 айлык. Хәзер безнең тышка чыгып китәсе бар эшләр буенча. В общем, мин постараюсь үземнең көндәлек тормышым белән сезгә ниндидер сериал күрсәтергә, так скажем, да. Рәхмәт каравыгыз өчен.